Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә Россия һәм Татарстанның халык артисты Наил Шәйхетдинов. Ул бәйрәм, 9 май бәйрәме булса да урамга чыга иде. Ул һәрбер мизгелнең матурлыгын күрергә тырыша иде. Башкортстанның Шакмагыш районында Муса Җәлилгә багышланган әдәби кичә узды. Кыйын мизгелләрне дә җиңел үткәрер өчен, әлбәттә, шушы шагыйрьләребезнең иҗаты зур ярдәм күрсәтә дип уйлыйм мин. Каһарман шагыйребезне Мәскәүдә дә искә алдылар. Муса Җәлил майбит дәфтерләре белән милли шигъриятны дөнья киңлегенә тараткан. Балаларын татар рухында тәрбияләүче батыр шыннар, Оренбургтан сюжет. Эшләрендә миңа һәрвакыт ярдәмче булып, менә бу уртанчы улым Илфат булды. Бәләкәйдән пешерергә яратты, һәм миңа бик мәшһүр пирогларны 5-6 яшеннән үк пешерә башлаган иде. Аның йөзендә һәр чак йылмаю булыр. Аның белән аралашканда кайгы борчуларын онытыла иде. Сүзебез Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Наил Шәйхетдинов турында. Ул Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында 50 ел хезмәт итте. 200-дән артык роллар башкарды. Дистәләрчә телевизион спектакльләрдә һәм фильмнарда катнашты. Ул геройларын һәрвакыт тормышчан, дөрес һәм ышандырырлык итеп башкарды. Бу көннәрдә яраткан артистыбызга 80 яш тулган булыр иде. Шәхесләр сәхифәсендә Наил Шәйхетдиновны искә алабыз. Минем шушы рольне уйнасам шәп була дип хыялланып йөргән, мин хыялый артист түгел. Мин нәрсә бирделәр, шуны кеше карарлык ясап уйнарга тырышам. Мин саен кеше алдына чыгып, үзеңнең гезеңне кызартмаслык ясап уйнарга тиеш бит син. Менә бит хикмәт артистның аның нәрсәдә. Бүген самай йолдызат, кояш буды батаруга. Аны Узара Шәйхи, Хуҗа Насретдин, Гайфи исемнәре белән йөртәләр. Наил Шәйхетдинов рольләрендә яшәде. Шуңа да ул уйнаган спектакльләр озын гомерле була иде. Юмор хисе һәм тапкырлыгы белән үзе дә Хуҗа Насретдинга охшаган ул. Кыр казлары артыннан спектаклендә Әкбәр, Гайфи бабай Үлән Давайда Гайфи һәм башка күп кенә тамашачы яратып өлгергән образлар тудыра. Мине дә әтирәтә иде һәрбер рольнең. Син эпизодта эшлисеңме? Зур роль мал синен, син аны яратып уйнарга тиеш дип. Тамашачы ул чыкканчы мин шунарга менә үзем премьераларга килгәч хәтерлим. Әтинең тавышын ишеткән вакытта да халык инде елмая көлә башлый иде. Әле ул менә кулис артыннан мәсәлән кычкырып чыга икән мин оптыр идем. Әти бит әле чыкмаганда халык инде көлә. Елмая дип инде. Менә Тугой Орехом зовут. Ана аю йөрәге фильмында бер якут роленә артистны эстон режиссеры төрле шәһәрләрдән эзли. Наил Шәйхетдиновны күрүгә үк ышаткан һәм рольгә чакыра. Тайгада төшерәләр. Татар артисты өчен зур тәҗрибә була бу. Әбит Наил Шәйхетдиновның артист булуына әтисе каршы төшә. Чирмешән районы Лашман авылында ат җигеп йөргән егет Казанга журналист булам дип киткән. Нәтиҗәдә театр училищесенә керә. Укуын тәмамлагач күчмә театрга алалар. Беренче роле 5 балалы 55 яшьлек театр директоры. Татарлар каягына яшәмәсәләр дә, ул алар янына барып, үзе теге хәзер бит инде әйтәләр менә фотолар күрсәтеп, видеолар, әти һәрбер төбәккә театр белән алар барып, һәрбер авылга, һәрбер республикага барып, үзләренең сәнгатен, үзләренең спектакльләрен күрсәтәләр иде. Шуңа күрә менә татарлар тапшыруы бик төгәл киләдер дип уйлыйм әтигә, чөнки әти барлык Узбекистанда 40-шар көн, мәсәлән, аларның гастрольләре була иде. Анда Уфаларда 30, менә Оренбург шәһәрләрендә чистай. Күчмә театрда эшләгән һәр артистка һәйкәл куярлык, юл газабы, гүр газабы дип юкка гына әйтмиләр шул. Аларның хәтта менә Татар бистәсендә, хәзерге Татар бистәсендә анда һәм матур йортлар, ләкин ул вакытта подвалда тулыплары бар иде. Алар тулыплар ябынып, һәр бер авылга баралар, аларга кизитек бирәләр. Ул театрдан бирелә торган менә бер реквизит иде инде. Алар аларны җә, ул туң гына түгел, ул тулып. Алар шуларсыз, алар үшүләр, туңалар юлда калырга мөмкин автобуслар. Наил Шәйхетдиновның бәхете шунда, гастрольләрдә һәр вакыт янында кадерләп йөрүче хатыны була. Миңнегөл апа белән алар бер авылдан. Яш аралары аларның 11 яш. Әти инде авылдан киткәндә, әни әле кичкенә булган. Алар таныш Былай, бәлки, очрашкан булганнардыр. Безнең авыл бик зур авыл, Лашман авылы. Аннары отпускага кайтканда әти кибеткә кергән, әни кибеттә инде кибеттә эшли торган булган.
Отпуска әти безнең соң үйләнгән 32 яшендә генә. Шуңа күрә кайткан да отпуска вакытында менә барсы да үйлән дип әйтәләр. Дә мин сиңа үйләнәм дип инде. Кеүгә чыгасыңмы миңа дип шаярып әйткәнме, чынлап әйткәнме, әни әйткән чыгам ишеп чыкмаска. Шәмштин бабайның малае акыллыдыр әле дип әйткән инде. Шул вакыттан 45 ел эштә дә, үйдә дә бергә. Кызлары Миләүшә дә 2 яшьтән алар белән гастрольләрдә. Төрле шәһәрләрдә булганда музейларга, театрларга йөргәннәр. Ә кызының артист булуын теләми ул. Шулай да кырт кисми, хылкы андый түгел. Ул миңа үземә сайларга бирде. Ул килеп премьераларына әлбәттә карый иде. Мин 2-нче курста осыл ярда уйнаган вакытта ул үзенең бармакларын тишләп битергән инде, карап борчылып инде. Караган вакытта мине бер кашында сүккәнен яки бу ролем барып чыкмады дип әйткәнен хәтерләмим. Арбалы хатыннар спектаклен уйнагач, менә хәзер мин сине чын артистка булганыңны аңладым диде инде. Гомумән, баланы үз үрнәгендә тәрбияләргә кирәк дигән фикердә була Наил Шәйхетдинов. Борчуларын каты бәрелеп түгел, җайлап аңлата. Кайгыртучан әти була ул. Иртә белән торып, ул үзе бер үзе баштан бер чәйник чәйне эчеп, нарасын безнегә генә уятып, анарасын безгә чәй. Әтинең чәен барлык кеше дә белә, әти бик тәмле итеп чәй пешерә. Бакчаларыбыз да бергә иде. Ул шул хат чәй ярата иде. Аның белән бакчаның икенче башына алар аралар ярагырак, бакчада шулай да вакыт табып уланда булганда мин аның янына барып чәй ишеп, аның сөйләгәнен тыңларга ярата идем. Ул шул хат тәмләп, безимләп, шикәрен шырт-шырт итеп кагып, шикәре булмаса песок кагып, шулай тәмләп, төрле үләннәр салып чәй пешергә ярата иде. Иманлы, тәртипле, сабыр, ишектер ягымлы кеше, якты кеше. Ул миңа күтәрле яктан үрнәк булды. Шуңа күрә мин аны остазым дип атар идем. Ул сәбәпче минем дингә килүемә дә, мәчеткә йөри башлавыма да. Һәр нәрсәдә ихлас була Наил Шәйхетдинов. Нәрсәгә тотынса да чын йөрәктән җиренә җиткереп эшли. Аның спорт яратуын тамашачылар белә торгандыр. Бөтен күңелен биреп җан ата торган була. Һәрбер моментта, һәрбер секундта, һәрбер уенчының ничек ачылганы, һәрбер Корбан Бикичның нинди тренер анда, Зинатулла Хайдаровичның нинди булганы, ул алар белән күрешеп очрашканы да бар. Ул баскетболга да барай, волейболга да. Иртә белән иртәнге 5-тә куеп теннисны да карый ала иде. Шуңа күрә менә миңа шул моментлар хәзер бик тә җитми. Аның сүзләре, уртак сөйләшүләребез. Уртак сөйләшүләр, уртак фикерләр. Кызы гына түгел, оны гына да сердәшче була ул. Сөмбел татар гимназиясында укыды. Алар татар телләрен бергә эшлиләр иде. Ишекне ябып куя идем, чөнки алар әдәбият турында бәхәсләшәләр иде. Әти үзенекен аңлата иде. Сөмбел үзенекен. Хезмәттәшләре Наил Шәйхетдиновның укымышлы булуын искә ала. Бик кызыксынучан, һәр нәрсәдән хәбәрдар иде диләр. Кичкенә генә транзисторы бар иде Наил абыйның. Менә шул транзисторны һәр вакыт менә шулай колагында. Һәр вакыт бөтенесен безгә җиткереп, менә шул транзистор аша дөньядагы барлык яңалыкларны җиткереп бара торган иде Наил абый. Менә нинди уңай сыйфатлар бар адам баласында ими менә. Бөтен уңай сыйфатларны үзенә җыйган шәхес ул. Мин аның турында бер генә дә начар сүз әйтә алмыйм Наил абый турында. Беренчедән ул шул хәтле талантлы актер. Аллаһ Тәгалә табигать аңа талантлы мулдан биргән. Эшлә Наил дип биргән, хезмәт ит халкыңа дип биргән аңа талантны Аллаһ Тәгалә. Наил абый ул менә һәрбер спектакльнең бизәге иде дип әйтерәм мин аны. Наил Шәйхетдиновның тагын бер сокланырлык сыйфаты, ул бер кайшанда төшенкелеккә бирелми торган була. Бер кайшанда зарланмаган. Ул гомумән зарланып яки уфтанып яши торган. Ул гел тормышны яратып, тәмен тавып яши торган кеше иде. Ул һәрбер мизгелнең, һәрбер матурлыкны менә яңа станция метро ачылса да ул аны ул бәйрәм, 9 май бәйрәме булса да урамга чыга иде. Ул әйтәм, яңа станция метро ачылса да аны карарга барып кайта иде. Ул һәрбер мизгелнең матурлыгын күрергә тырыша иде. Беркемгә тавыш күтәрми, ачуланмый, үзе гел хәрәкәттә була. Шуңа да вафаты 75 яшьлеген зур итеп уздырырга әзерләнеп йөргәндә, аяз көнне яшен суккандай. Без ноябрь ахырында, нарасын инде менә декабрь башларында врачка мөрәҗәгать
итәргә туры килде инде. Һәм шуннан соң белдек әтине больницага ятты. Менә кинәт кенә яңа елдан соң әле ул декабрьдә спектакльләр уйнады. 25 январь көнне менә әти безнең арадан китте инде. Яраткан артистыбызның арабыздан китүенә 5 ел. Гаиләсе әле дә бу хәл белән килешә алмый. Әти белән сөйләшкән вакытларда да әтинең менә телефоны да безнең белән, минем үземнең телефонымда да әтинең номеры, чөнки мин әтинең номерын берничә тә алып куя алмыйм. Шуңа күрә ничек кенә уйласам да 5 ел үтәм ул вакыт. Күпме ул барбер дөнья инде үзгәрә, икенче була, ләкин әти күңелдә һәр бер вакытны, һәр көнне дисәң дә. Наил Шәйхетдинов тамашачылар күңелендә дә мәңге сакланыр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Күн артыннан күн, гасыр артыннан гасыр узса да, татар дөньясында мәңгелеккә истә калачак исемнәр бар. Быел бөек шагыйребез Муса Җәлил тууына 115 ел тулды. Шул уңайдан милләттәшләребез яшәгән төбәкләрдә төрле чаралар оештырыла. Башкортстанның Шакмагыш районы үзәгендә каһарман шагыйргә багышлап «Гомерем минем моңлы бер җыр иде» дигән әдәби музыкаль кичә узды. Тамашачылар арасында хәбәрчебез Миләүша Латыпова да бар иде. 1922 елның көзендә мин Казанга киттем. Башта Татарстан газетасы редакциясында эшләдем. 1923 елдан Казан педагогия институтының рафагында оқи башладым. Чакмагыш район мәдәният йортында оештырылган әдәби музыкаль кичәдә Муса Җәлил тормышыннан күренешләр тәкъдим ителде. Каһарман ролен башкаручы Денис Мансуров үзе дә иҗат итә. Яш буын шагыйрьләре вәкиле буларак Муса Җәлил шагыйрьләренең һәр вакыт актуаль булуын ассызыклый ул. Халык арасында танылу яулары өчен ул ниндидер зур авыр кичерешләр, кайгы хисләр, югалтулар үткәрергә тиеш кеше. Безнең Муса Җәлилебез инде шушылай пленда Моабит төрмәсендә булып сугышта катнашып, шуңа зур шагыйр булып киткән булса, Хәсән Туфановыз сөргеннәрдә йөреп үзен бөек шагыйр буларак танытты. Алар шушы шигырьләр аша, алар халык күңелендә ниләр булганын, халык үзе әйтә алмаган сүзләрне шагыйр теле аша халыкка тарала. Оянış язмышлы милләттәшебез турында яш буынга җиткерү максатыннан чарада катнашыр өчен балалар да җәлеп ителгән. Мин бүген беренче тапкыр чыгыш ясыйм. Муса Җәлилнең «Куян» дигән шигырын сөйлим. Муса Җәлилнең кем икәнен белә, әмма ләкин бөтен тормыш юлын белми инде. Ул хәтлесен сөйләп бетермәдем әле мәктәптә, өйрәнү бетерләр дип уйлыйм. Әйткәндәй, Муса Җәлил белә иңгәйен атлаучылар арасында Шакмагыш районында туып үскән Хөсәйен Мөхәммәтов та була. Шакмагыш районының Сыйрышбаш авылында туып, Кәшек авылында үскән якташыбыз Хөсәйен Мөхәммәтов ул Муса Җәлилнең якын дусларының берсе була. Ул Плесензия төрмәсендә герой шагыйрьнең иң якын дусларының берсе була һәм алар шушы зур сынауларны бергә кичерәләр. Кичә барышында оештыручылар Муса Җәлилнең тормышы белән бер рәттән иҗатын, аның уңышларын, шул ук вакытта гомеренең иң авыр чакларын тамашачы күңеленә җиткерергә тырышты. Чакмагыш районыннан Миләүшә Латыпова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Каһарман шагыйребезне Мәскәүдә дә искә алдылар. Муса Җәлил Моабит дәфтерләре белән милли шигъриятны дөнья киңлегенә тараткан. Балаларын татар рухында тәрбияләүче батыр шыннар. Оренбургтан сюжет. Эшләрендә миңа һәрвакыт ярдәмче булып, менә бу уртанчы улым Илфат булды. Бәләкәйдән пешерергә яратты, һәм миңа гитмашлы пирогларны 5-6 яшеннән үк пешерә башлаган иде.
Каһарман шағиребезнең батырлыкларын без һәр вакыт истә тотарга тиешбез. Бу көннәрдә Мәскәүдә дә татар халкының бөек улы Муса Җәлилгә багышлап хәтер кичәсе узды. Биредә дә шагыйрьнең 115 еллыгына багышлап күп төрле чаралар каралган. Татар мәдәни үзәгендә үткәрелгән очрашуда федерация башкаласындагы хезмәттәшләребез дә катнашты. Бер елмайып миңа карасаң, бар кайгымны минем тарата. Мин шуланы үзелеп яратам. Ә күрәсең, ул да ярата. Аның шигырьләреннән өзекләр еллар узуга карамастан бөтен ил буенча яңгырый, бигрәк тә Мәскәүдә. Чөнки Муса Җәлил фронтка нәкъ менә бу шәһәрдән китә дә инде. Гомумән, каһарман шагыйргә багышланган чаралар Федерация башкаласындагы татар мәдәни үзәгендә бик еш уза. Асадуллаев йорты Муса Җәлилнең үзенә дә шактый кадерле була. Менә бу тарихи бинада 20-30 елларда татар мәктәбе эшләп килгән. Муса Җәлил шушы бинага килеп, дәресләр үткәргән, әдәбият түгәрәкләренә безнең хәзер исемнәре билгеле булган кешеләр дә йөргән. Менә шушындый тарихи бинада безнең китапханә урнашкан. Муса Җәлилгә багышланган чаралар җыр моңсыз узмый, аның шигырьләренә дә көй үзеннән үзе языла. Муса Җәлил шигырьләре һәр чор өчен актуаль. Шигырьләрен олысы да, кешесе дә яратып укыйлар. Сез җитә синең күзләреңнең ялкыныннан шулай кабынып. Яшәү җирдә гымыр ахрынча, назлы карашыңны сагынып. Менә хәзерге вакытта шуңа игътибар итә башладым безнең пенсия яшендә генә кешеләр генә түгел, ә менә урта яшьтәге кешеләр килә башлады, кызыксына башлады һәм гомумән соңгы елларда бигрәк тә Мәскәү шәһәрендә татар теленә карата игътибар артты. Кичә бик күңелле, мәгълүматлы булды. Беркемне дә битараф калдырмады. Бик матур коллективлар биредә җыелган. Күңелем ничек әйтим, шатланып, куанып китә. Ничек шундый бер сүзләр бар. Тукай не умер, жив народ. Но мин бүген әйтәм. Тукай не умер, Сайдаш не умер, Джалил не умер, Фарид не умер. Значит, жив наш татарский народ. Мин бик шат. Быел юбилей елы, Муса Җәлилнең тууына 115 ел. Федерация башкаласында каһарман шагыйргә багышланган тантаналы һәм истәлекле чаралар әле дәвамлы булачак. Гөлия Садыйкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Алар Алтын Кыз һәм Татарстаным иншалар бәйгесендә беренче дәрәҗә лауреат. Ялчыкай авылында гомер итүче батыр шыннарның шөгыльләре төрле. Гаиләдә телне камил белергә омтылалар, хәләл торт пешерәләр, бию ансамбленә йөриләр, төрле конкурсларда катнашалар. Бергә үскән өч егетнең төрле кызыксынуларын үз халкының гореф-гадәтләре берләштерә. Әлеге тәрбияне алар гаиләдә алган. Балаларын татар рухында тәрбияләүче батыр шыннар гаиләсендә Оренбургтагы хәбәрчеләребездә булды. Коръан ашлары үткәреп, вәгазьләр тыңлап, безнең балалар менә шушындый мөхиттә үсеп киләләр. Гаиләдә татар телен иң яхшы белүче әни, Әмин әле 4-нче урында дип саный Айнур Батыршин. Сәбәбен ул булай дип аңлата. Мәктәп яулы сабаплы әни миңа укырга язарга идә өйрәтте. Әлифбә, Салават күпере китапларын мин идә өйрәндем. Традициягә кертелгән Алтын кыз бәйгесендә татар рухлы гаиләләр арасында батыршыннар ашыш булды. Әлеге елны Әткәм-әнкәмнең теле онлайн конкурсында алар җиңүчеләр. Гаиләнең иң кече улы 6-нчы сыйныф укучысы Айнур да Бөтен Россия Татарстаным иншалар бәйгесендә беренче дәрәҗә лауреат. Бу минем өчен зур этәргеч булды. Шулардан мин Татарстаныбызның, Казаныбызның, авылыбызның тарихы белән кызыксына башладым. Хыялым Казанны барып күрүгә. Батыршыннарның уртанчы уллары Илфат гаилә шәҗәрәсен эшләгән. Әби бабайлардан калган шәҗәрәне барлап, бүгенге яшәүче туганнарыбызны барлап, үзебезнең әтием ягыннан, әнием ягыннан туганнарын барлап, шул нәсел шәҗәрәләрен ясадым. Әле берсе төшерелә ясала, мисемне Батыршыннар шәҗәрәсе. Башлана Салей бабайдан, аңардан Биктимир, именно безнең фамилиябыз Батыршыннан башлана Батыршадан. Олы уллары Марат Уфада яши, шәхси бизнесы да бар. Миңа инде энеләремә караганда бәхет ныграк эләкте, чөнки мин үзебезнең туган телебезне кичкенәдән идә генә түгел, мәктәптә дә үзләштерергә туры килде.
Ул вакытта әле безнең мәктәптә татар телен, әдәбиятны укыталары. Шул чорда инде мин дөрес итеп татарча язарга өйрәндем. Үзебезнең бөек татар шагыйрьләренең әсәрләрен, шигырьләрен укыдым. Уртанчы уллары кичкенәдән татар ашамлыкларын пешерү белән мавыга икән. Бирек тә аны кондитер сәнгате кызыксындыра. Ишләрендә миңа һәр вакыт ярдәмче булып, менә бу уртанчы улым Илфат булды. Бәләкәйдән пешерергә яратты, һәм миңа гитмашлы пирогларны 5-6 яшьнән үк пешерә башлаган иде. Илфат бүген 5-нче разрядлы шеф-кондитер. Милли җанлы егетнең тортында да татар бизәкләре. Оренбургский государственный колледжда 5 ел укып кызыл диплом белән бетердем. Технология хлеба, кондитерских, макаронных изделий, мастер производственного обучения, специалист алдым. Укыган елларда студент года Оренбуржи 2017 исеменә лаек булдым. Яш профессионаллар арасында үткәрелә торган бөтен дөнья чемпионаты World Skills Russia 2-нче урын алдым. Пешерү осталыгын үстерү өчен Мәскәүдә данлыклы француз һәм Россия кондитерларында укып кайттым. Аннан башка төрле онлайн курслар, марафоннар үтәм. Әле Аграр университетында 2-нче курсымда укыйм. Илфатның ашсуга осталыгы гаиләсеннән, туганнарыннан. Әниемә 91 яшь быел, Галия Абдрафик кызы. Авылыбызның иң абруйлы абыстайы, зиһенле. 4 баланы истәдем, 4 ел институт бетерделәр, әйбәт итеп, бик акыллы булдылар. Монда бу бүлешкәләрем хәзер үтеп җиттеләр, алар шул хәтер дип әйбәт. Мәскәүдән кайттылар әниемнең ике сеңлесе, алар фаҗиялар, Райхана, Хафиза апабыз. Яшьтәй уйламаган идем, что авылда яңадан кайтып, яңадан үйләр салып торырмын дип. Бик кунакчыл авыл үй инде бу. Бик кунакчы бу ике бик кеше кунак күргән иткән юк на җирне. Лилия Батыршина авыл мәктәбе ябылганчы укучыларга физика, математика фәнен укыта. Хәзер социаль хезмәткәр. Илдар белән гаилә кырганнарына да 30 ел була. Әнисе белән безнең икебезнең арада яхшы мөнәсәбәтне күреп үстеләр. Шул мөнәсәбәтләр аларга да яхшы тәэсир иткәндер дип уйлыйбыз. Әнисенә ярдәм иттеләр, тышка чыксалар, миңа ярдәм иттеләр, шулай итеп үстеләр инде егетләр. Гаиләбездә татар телен, гореф-гадәтләрен саклап килдек дип ныклап әйтә алам. Чөнки үскәндә үк малайларга татар егетләре әдәпле, тәртипле, әхлаклы, миһербанлы булырга тиеш дип үстердек. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Раббана атина фид-дунья хасанатан ва фил-ахирати хасанатан ва кина газабаннар. Бир рахматика я архамир-рахим. Амин. Амин. Зур рахмат. Гаиләнең тагын бер үзенчәлеге алар халкыбызның җир биюләренә ихлас. Лилия белән Илдар туйларда килен чәкчәген биеп алып чыгаручылар да әле. Балаларына да бу сәләт күчкән. Алар да җыр моңга осталар. Кичкенәләре Айнур авылның Салават күпре балалар бию ансамбленә йөри. Илфат Оренбургның Торгай халык ансамбле коллективы биюшесе. Әти-әниләренә улларын яхшы итеп үстергәннәре өчен тапшырган рәхмәт хатлары, балаларының дипломнары, медальләре, булар барысы да татар гаиләсендә милли җанлы балалар тәрбияли алганнарының үрнәге. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсаламова, татарлар. Уясында ни күрсә, ышканда шуны эшләр ди халкыбыз. Тату, гореф-гадәтләрне, телебезне хөрмәт иткән татар гаиләләре булганда милләтебез югалмас. Сау булыгыз!